Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында. Яңа бина, яңа мөмкинлекләр. 8 районга кагылышлы бөтен эш центрдан идарә ителә. Бүген Биектау районында нинди әһәмиятле бина ачылды? Тулырак Руслан Сындинов. 7 ел көткән көн. Честно говоря, не верилось, но слава богу, дом сдан. Чаллыда эшләп түләүчеләр проблемасы ничек хәл ителә? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Минзәле районы Иске Матвеевка авылында төзекләндерелгән мәдәният йорты эшли башлады. Өлкәннәр белән берәр ансамбль оештырырга җыенабыз. Бу хакта тулырак Илшат Әюпов. Яңа елга зур бүләк. Хәзер балалар өчен горкалар, бөтен нәрсә бар инде. Ялкы мотор, вообще күңелле. Баулы халкы 2019 елны кайда каршылаячак? Филүзә Хамидуллина. Татарстанлылар иң төз атучы. У нас очень неплохие результаты в этом году. Татарстан атучыларының уңышлары турында Илдар Сафиуллин. Бәйрәмдә ут сүнәргә тиеш түгел, сүнә калса, аны кайсы районда булуына карамастан шунда ук белеп алачаклары. Бүген Биектауда Идел буе электр челтәрләренең яңа базасы файдалануга тапшырылды. Объект 8 районга хезмәт күрсәтәчәк. Ул тәүлек әйләнәсе бөтен филиалның челтәрләре белән идарә итә. Базаны ачу тантанасында Татарстан премьер-министры Алексей Песошин аңа нинди бәя бирде? Руслан Хөснетдинов дәвам итә. Яңа бина, яңа мөмкинлекләр. Аны 5 ел эчендә төзеп чыгалар хәзер. 4 катлы бинада бер юлы 250 кеше эшли ала. Кабинетларга эләгер өчен шушы җайламага якын киләбез. Үзебезнең пропускны куябыз. Пропуск укытырган җайламага. Шуннан соң һәр хезмәткәрнең бүлмә ачкычы чыга, шурыннары иркен дә, яктыда биналар төсле диодлар белән җиһазландырылган, хәтта климат контрольгә кадәр бар. Әле хезмәткәрләр Казанның Магистраль урамындагы иске офиста утырса, хәзер алар заманчасына күчә. Монда төзелеш башланганда килгән инде молодежный комитет белән һәм уже менә күңел белән монда инде. Хәзер килгәч бик ошады. Получилась замечательная логистика, замечательные условия для работы, и все это, я уверен, внесет только новые положительные моменты в работу сетевой компании. Бинада заманча бүлмәләрдән тыш иң мөһиме бердәм диспетчер пункты бар. 8 райондагы электр объектларында булган барлык мәгълүмат секундлар эчендә яңартыла. Элек һәр объектны аерым күзәткәннәр. Киләсе 2 ел эчендә шушы 8 районда һәрбер кешенең, һәрбер авыл тормышындамы, шәһәрдәме, һәрбер без үзебезнең инде электр кулланучыларын һәрберсен күреп торачакбыз. Инде теге авылга килеп бөтен килештәге аермыйлар. Уже точно гына булачак инде менә булай икән шу кешендә только без аның гына хәл итәбез. Яңа ел алдыннан тагын бер зур вакыйга. Бүген җәмгыять Ростелеком белән килешү төзеде. Энергетиклар 2019 елдан интернетка тоташтырылган счетчикларны йортларга урнаштырачак, аеруча Казан, Әлмәт, Түбән-Кама шәһәрләрендә зур эшләр көтелә. Контрактның суммасы 2,8 миллиард сум. Счетчикларны 12 ай эчендә куячаклар. Биектау районыннан Руслан Сындинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. 7 елдан соң ниһаять алдылар. Чаллыда торак төзүдә өлешләп катнашучы йөзләгән кешенең фатирлары әзер кулланылышка тапшыру вакыты берничә тапкыр кичектерелде. Төзелешне фонд компаниясе башлаган иде. Соңыннан ул бүлгенлеккә чыга, сакалы төзелешне тәмамларга икенче бер компания алына. Көтеп алынган көн турында исә Гөлназ Сайфетдинова. Инде 2012 елда булырга тиешле вакыйга, ләкин үз тораклары турындагы хыял бүген генә чынга ашты. Честно говоря, не верилось, но слава богу, дом сдан. Чынлап әйткәндә, ышанмадык, Аллага шөкер, төзеп бетерделәр. Хәзер рәсми документларны кулга алгач, тизрәк ремонт ясап күченергә иде. Ачкычларны бу көннәрдә тапшырачаклар. Инде каникулларда ук ремонтка тотына алалар. Фатир алганда алданучылар проблемасы Чаллыда инвесторлар ярдәмендә чишелә. Эшмәкәр йортны төзеп бетерә, алмашка шәһәрдән җир ала. Профит компаниясе объектка керешкәндә эшләр 40%ка башкарылган була. 17 катлы йортны 1 ел эчендә төзеп бетерәләр. Не ваш дом, а наш с вами дом, потому что мы тоже за вас переживаем. Бу йортны безнең уртак йорт дип әйтергә була, чөнки без дә сезнең өчен борчылдык, акчаны бирәсең дә, бер нинди җавап та юк. Эштә күрсәтмиләр, күрше йорттагы проблеманы да хәл иттек. Аңынча 300ләп гаиләгә фатирларыннан ачкыч алырга булыштык. Моның өчен күп финанс ресурслар җәлеп ителде. 2015 елда Чаллыда торак төзүдә өлешләп катнашкан алданучылар 1000ләп була, хәзер 200 кала. Барысы да 65-нче микрорайоннан. Чаллы телевидениесе белән берлектә Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы.
Түбән Каманың химиклар урамындагы 90 фатирлы күп катлы йортта 10 елдан артык төзелгән ниһаять бүген кулланылышка тапшырдылар. Фатирлар су, газ, электр энергиясе һәм җылылык регуляторлары белән җиһазландырылган. Ремонты да яхшы, йорт өлешлек түләү программасы буенча торгызыла башлаган, әмма оешма бөлгенлеккә төшү сәбәпле төзелеш туктап кала. Татарстан президенты каршындагы дәүләт торак фонды объектны үз канаты астына ала. 10 катлы йортны ел ярым эчендә файдаланырга тапшыралар. Он строится, вроде там уже 3-4 этажа подняли. Элек йортның 2 катыгына күтәрелсә дә, күңелләр күтәрелеп китә иде. Төзелеш туктап калгач, бөтен хыяллар шелпәрәмә килде. Бүген ышанычыбыз акланды. Үз фатирыбыз бар. Сыйфатлы медицина хезмәте һәр авыл ишеген шакый. Соңгы 6 ел эчендә республика программасы буенча Татарстанда 413 фельдшер-акушерлык пункты төзелде. 1000 ярымы ремонтланды. Бүген бер юлы 2 районда да яңа фаплар ачыла. Актанышның Әҗәкүл авылында һәм Нурлатның Урта Камышлы җирлегендә. Районнарның медицина ярдәме күрсәтү өлкәсендә тагын нинди үзгәрешләре бар? Бу хакта тулырак Люциана Фулина. Ирина Григорьева 30 елдан артык шушы авылда фельдшер булып эшли. Яңа хезмәт урыны рухи көч өстеди ул. Душа радуется работать. Пункт төзелешенә 3 миллион 700 мең сум акча тотылган. Ул 1000 якын кешегә хезмәт күрсәтәчәк. Пускай наша деревня процветает. Районның үзәк хастаханәсенә исә капиталь ремонт ясалды. Су, электр системалары төзекләндерелә, лифт алыштырыла, медицина җиһазлары яңартыла. Самая главная задача. Бүген сәламәтлек саклау өлкәсендә беренчел бурыч профилактик чараларны киңрәк җәелдерү. Бу эшне менә шушындый фаб һәм сырхауханәләрдән башларга кирәк. Төзекләндерүдән соң Актанышның сырхауханәсе һәм хатын-кызлар консультациясе дә беренче пациентларын кабул итте. Бина ярты гасыр капиталь ремонт күрмәгән. Бүген диварлары тонырлык түгел, яңа рентген аппараты, кардиографлар кайта. Хезмәт күрсәтү шартлары тамырдан үзгәрә. Торышы алдагыдан бик күп кайрыла, чөнки бүгенге көндә чыннан да бу заманча таләпкә туры килә торган поликлиника дип әйтергә була. Электрон талон һәм шундый ук расписаниены кертү чиратларны бермә-бер киметәчәк дип ышандыралар. Чиратларда кимералар берсә, хәзер инде талон системасы кергәннән соң булай да нитте инде әйбәтләнде инде. Биргә инде. Актанышлылар өчен дә бүген икеләтә бәйрәм. Әҗәкүл авылында яңа ФАП эшли башлады. Бу соңгы 6 ел эчендә районда ачылган инде 10нчы фельдшер-акушерлык пункты. Люциана Фулина, Яңа Гасыр каналы. Пенсияның страховка өлеше 1 ел эчендә 4%-ка артканы. Бу хакта республиканың пенсия фонды идарәчесе Эдуард Вафин белдерде. Хәзер пенсияның уртача күләме 14 мең сум. Яшәү минимумыннан азрак алучыларга ел дәвамында социаль түләүләр дә ясалды. 2019 елдан пенсияләр тагын 7%-ка артырга тиеш. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә 30 елдан артык стажы булганнар 25% күләмендә өстәмә акча алачак. Хезмәт күрсәтү дәрәҗәсе дә яхшыра. Социаль калькулятор аша матди ярдәмне исәпләргә, инвалидларга электрон система аша эшкә урнашу мөмкинлеге дә тудырыла. Бер гасырлык юбилей. Татарстан коткаручылары Бөек Ватан сугышы ветераны Фәррәх Хайретдиновны туган көне белән котлады. Ул 4 сугыш кичергән герой, генерал Жуков җитәкчелегендә дошманга каршы көрәшкән. Сталинград өчен сугышта каты яраланган, шулай да бирешмичә аягына баса. Фәррәх Хайретдинов сугышны Япониядә төгәлли. 51 яшендә ул синтетик каучук заводы каршындагы 13нче янгын сүндерү бүлегендә хезмәт итә башлаган һәм лаеклы ялга чыккач та 95 яшькә кадәр шунда эшләгән. Бу җайлык эштән эшләр сезгә шуның өчен тагын 100 ел дип әйтмәм, но озак яшәргә сезгә. Пожалуйста, озак яшәгез. Рәхмәт сезгә. 107 лет умерла. Ничә? 107 лет. Ну сез аны узарга тиеш тагы. Аркады узарга тиеш. 93 года. О, сезнең гены, конечно, гены 95 так же. Хыяллар чынга ашарчак. Яңа ел мөгъҗизасын бигрәк тә балалар көтеп ала. Кыш бабайга хатлар юллыйлар. Шатлык балалар йортында тәрбияләнүчеләрнең хыяллары инде чынга ашты дип әйтергә мөмкин. Тылсымчы ролен Газпром Трансгаз Казан оешмасы башкара. Все радуются предстоящему празднику. Морозко рус халык әкиятен алар юкка гына сайламаган. Чаралар мөгъҗизалар белән үрелеп бара. Иң мөһиме яхшылык җиңеп чыга. Шатлык балалар йортында тәрбияләнүчеләр яңа елны декабрь башыннан ук көтә башлый. Бүген дә тылсым өстен чыга. Иң зур теләкләре чынга ашты. Үз исеме язылган кием, спорт костюмы, курчак йорты, тәгәрмәчләрдә йөрүче кроссовкалар, роботлар. Балаларның теләкләрен Газпром Трансгаз Казан оешмасы үти. Марфуша ролен башкаручы Александр Елантьев бүлекне үзенә түгел, яңа туган энекәш өчен сораган. У меня братишка есть, мне хоть тоже ему, чтобы приятно было. Мин джинсы чалбар сораган идем һәм Хош бабай минем хыялымны чынга аштырды. Без декабрь башларында хатлар язабыз, аннары инде көтәбез ул хатларны. Шатлык балалар йортын 1 елда бүләксез калдырмыйлар. Бу бүләкләрне сатып алдык,
И мына бүген мен үз коллар белән аларны бирдем. Быел предприятие меңнән артык нарасыйның хыялын тормышка ашырачак. Шулпан Касымова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Минзәлә районы Иске Матвеевка авылы халкына яңа ел икеләтә бәйрәмгә үрелде. Моннан 40 ел элек төзелгән мәдәният йорты нык искереп кулланылышка яраксыз була. Бүген төзекләндерелгән заманча мәдәният йорты ишекләрен дә ачты. Анда узган беренче концертны Илшат Аюпов карап кайтты. Иске Матвеевка авылында 400-гә якын кеше гомер итә. Халык тирлек тота, кош-корт асрый, тулы канлы тормыш өчен мәдәният учагы бик кирәк биредә. Мы дождались наконец-то новый Дом культуры. Көтеп алдык, яңа кебек күренә. Хәзер безгә дә концертлар килер дип көтәбез. Күңелсез булды, конечно, пока ремонт барганчы. Өйдә утырдык инде телевизорга карап. Төзекләндерү эшләренә август аенда керешкәннәр. Мәдәният йортын яңартуга 6 миллион сумнан артык акча тотыла. Безнең республика ярдәмендә 1 миллион 700 мең ярдәм ителде. Авыл үзебезнең район бюджетыннан 3 миллион 700 мең карадык. Һәм инде безнең җирлекнең депутаты бар, Кузнецов Эдуард Иванович. Ул үзе түбәләрне эшләргә ярдәм итте. Театр илгечләрдән башланган кебек мәдәният йортында искиткеч заманча фойедан башлана, 100 кеше сыйдырышлы залда инде беренче концерт бара. Яңа мәдәният йортын котларга районның үзешчән артистлары килгән. Сәхнәдә татар, рус, морый халыклары җырлары яңгырый. Төрле милләт вәкилләре яши торган Иске Матвеевка халкы да киләчәккә яңа мәдәни планнар кура. Без инде монда театр для всех дигән кружок ачтык, бисеринки дигән бию ансамбль инде бәләки кызлар белән, малайлар белән биебез инде. Хәзер менә өлкән кешеләрне дә чакырып, шушында өлкәннәр белән берәр ансамбль оештырырга җыенабыз. Авылда киләчәктә дә матур үзгәрешләр көтелә. Яңа елда урам юлларын төзекләндерү планлаштырылган. Минзәлә районыннан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Бәйрәмгә зур бүләк. Баулыда республика программасы буенча төзелгән яңа парк ачылды. Заманча отынгычлар, җәяүләр юлы бу Баулыда соңгы елларда төзелгән 4нче ял итү урыны. Киләчәктә биредә зур спорт мәйданчыгы да төзергә уйлыйлар. Нефтчеләр ярдәме белән әлбәттә. Баулы халкының сөенечен исә Фириза Хәбиндуллина уртаклашып кайтты. Гаязовлар яңа парк белән беренчеләрдән булып таныша. Яңа ел төнендә бирегә һичшиксез киләчәк без диялар. Заманча атынгычлар, тау зур чыршы, ачык һавада концерт, хәзер бар да аларның капка төбендә генә. Элек монда бер танк тора иде, и все, бөтен бер юк, абсолютно. Хәзер балалар өчен горкалар, бөтен нәрсә бар инде. Ялкы мотор, вообще күңелле. Якты. Киштән килсәң дә ял итәргә балалар вообще күңелле. Без үскәндә юк иде инде монда диләр. Балаларга бик әйбәт, мотор. Баулыда бу шундый 4нче ял итү урыны. Элек Баулының иске өлешендә бер генә паркта булмаган. Әле кичәгенә генә бу ташландык урын булса, бүген инде яңа парк. Биредә балалар өчен шундый атынгычлар да бар. Киләчәктә бу урын шәһәрнең мәдәни һәм спорт урыны мәйданчыгы булыр дип ышаналар. Бездә дә шибәр, бездә дә рәхәт яшәргә. Менә беренче өлешендә без бу паркта төзедек. Мемориальный зона дигән әйбер инде. Менә монда концертлар үткәргә, чыгышырга кешеләргә була. Икенче өлешендә балалар площадкасы булачак һәм спортивный площадка булачак. Баулыдагы паркны республика программасы буенча төзиләр. 17 миллион сумнан артык акча бүлеп бирәләр. Төзелешне вакытында тәмамларга нефтчеләр ярдәм итә. Концерт ташады, открытие, вообще площадка такая. Концерт ташады, мәйданчык та бик матур, күңелләр күтәрелә. Шәһәр халкының тагын бер яраткан урыны үзәк мәйдан, 30 метрлы чыршы, яңа ел геройлары, бар да җирле оешмалар ярдәме белән ясалган. Рәхмәт! Баулыдан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның Питрәч районы халкы өчендә быел бәйрәмнәрдә саф һава сулап йөрү урыннары күбәйде. Район үзәгендә дуслык һәм сәламәтлек исемле 2 яңа күңелләшү нукталары барлыкка килде. Берсе аеруча үзенчәлекле, анда киләчәктә алма бакчасы булачак. Паркларны Рания Абдрахманова күреп кайтты. Бу Питрәчтә яңа ачылган дуслык паркы. Лариса Иванова бирегә 2 яшьлек улы Максим белән килгән. Безгә парк бик ошый. Монда малаем минем суарга ярата, тагын әйләнергә ярата. Яңа паркта балалар мәйданчыгы, велосипедчылар өчен махсус юллар бар. Балаларны алып кайтып китеп булмый дип бу тирәдә яшәүчеләр. Бу парк безгә бик кирәкле парк иде. Шуңа күрә без монда вунуклар белән монда ерак түгелгә торабыз. Вунуклар белән, балалар белән киләбез, ял итәбез. Безгә монда шундый качелялар,
ошый. Без шауда шудык. Безгә бу парк бик ошый. Гаиләбез белән киләбез. Балалар белән алар яратып уйныйлар. Бер дә кайтып китәселәре килми. Парк 1500 квадрат метр мәйданда урнашкан. Ул районда иң зурысы. Аны Татарстанда җәмәгать мөхитен үстерү программасы буенча төзгәннәр. Если смотреть на скамейки, бая юригенә санап карадык, парк кичкенә генә булып күренсә дә, мондагы эскәмияләргә бер үк вакытта 150 кеше утыралар. Киләсе ел башында район үзәгендә тагын бер ял итү урыны ачылырга тиеш. Бу сәламәтлек дип аталучы сквер. Ул районның үзәк хастаханәсе территориясендә урнашкан. Аның төп үзенчәлеге булачак алма бакчасы. Биредә моның өчен инде быел көзен 50дән артык төп алмага шутыртканнар. Соңгы 3 елда Питрәш районында 3 парк төзекләндерелгән һәм ачылган. Яңалары да халык өчен яраткан күңел ачу урынына әйләнер дип өметләнәләр. Айрыша хәзер 10 көнгә сузылачак бәйрәмнәр вакытында. Питрәш районыннан Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Мылтыклар кырылган, медальләр яуланган. Алда максат Олимпия уеннарында катнашу. Татарстанның Станка Ото Федерациясе узып баручы спорт сезонына йомгак ясады. Бу ел уңышлы булган. Атучылар теле белән әйткәндә, медальләргә туп-туры китерделәр. Мылтык тотып ярышкан чыкканда, спортчылар төп көндәш дип кемне атый, атулар һәм җиңүләр турында исә Илдар Софиуллин. Вот посмотрите, здесь 5 комплексных площадок. Вот они здесь расположены. Ату спорты комплексы җитәкчесе Сергей Демин оппак кар каплаган спорт мәйданы турында сөйли. Иң төз атучы чемпионнар нәкъ менә шунда тәрбияләнә. Сарыф ителгән вакыт, бихисап ядрәләр һәм җиңү шатлыгы. Если за рубежом этот вид спорта, который достаточно дорогой, он платный, то наш... Чит илдә спорт төре түләүле булса, бездә балалар бушка шөгыльләнәләр. Нәтиҗәләр дә бар. Татарстанның 23 спортчысы Россия җыелма командасына кергән. Иң төз атучылар бүген спорт комплексына җыелды, ярышка түгел, бүләкләү тантанасына. Быелгы уңышлар аерым игътибарга лаек. Легендар спортчы Светлана Дюмина Гарәп әмирлекләрендәге гран-при ярышында алтын медаль яулады. Василий Мосин белән Александр Фурасев Европа чемпионатында призерлар. Эти результаты, они вселяют надежду. Мондый нәтиҗәләр тагында югарырак уңышларга ирешү өметен уята. Безнең спорт мәктәбендә күнегүләр, белем бирү эшләре барысы да югары дәрәҗәдә оештырылган. Бу спорт түрендә төп көндәш ул спортчы үзе иң мөһиме дулкынлануны, куркуны җиңә белергә кирәк. Екатерина Рабая бик яшь булса да ату серләрен яхшы белә. Дөнья беренчелегендә җиңү яулап, Токиода узачак Олимпия уеннарына лицензия алды. Честно, меня просто редко бывает. Миңа монда сирәк булырга туры килә. Җыеннар вакытында спортчылар киләләр һәм Татарстан турында, әлеге спорт кырылмасы турында мактап сөйлиләр. Рәхәт булып китә. Үзем ату белән 8 ел шөгыльләнәм. 80 спортчы тәбрикләүләр һәм мактау кагазларына ия булды. Хәзер исә атучылар алдында торган төп мишень Токиода узачак җәйге Олимпия уеннары. Югары Слан районыннан Илдар Софиуллин, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Яңа ел рухы җыр белән бу минутларда Башкаланың Шереккүл паркында урнашкан чыршы янында бәйрәм алды концерты уза, анда танылган атмосфера төркеме чыгыш ясый. Казан халкын алар нинди музыкаль композицияләр белән шаккаттырдылар, үзәккә музыкантлар яңа ел атмосферасы алып килгәнме? Хәзерге вакытта Шереккүл паркында хәбәрчебез Нияз Рахманда эшли. Атмосфера халыкны нинди музыкаль композицияләр белән шаккаттыра, Нияз Рахмит? Хәерле кич, Фәнис. Әлбәттә, бүген менә Казанның Шереккүл паркында бәйрәм атмосферасы һәм инде исеменең җисеменә туры китереп, әлеге атмосфера төркеме дә бу рухны тагында зурлап җибәрде дип әйтсәк була. Атмосфера төркеме шунысы белән үзенчәлекле, алар тере тавышка, бер нинди музыкаль инструментлардан башка җырлар башкара, коллекцияларында шулай ук Раштуа һәм яңа ел тематикасына бай булган җырлар дагы бар. Бүген алар инглиз телендә һәм рус телендә булган композициялар белән монда халыкны шаккаттырды. Әйдәгез, без дә хәзер тыңлап узыйк әле, ниндирәк җырларны алар алып килгәннәр икән бүгенге кышкы Казан кичендә. Бик кайфлы настроениеле бәйрәм үткәрәбез. Җырлар ничек? Җырлар килдеккән хәтта кыймыбыз. Шәп буадыр дип уйлыйм. Матур-матур утлар, җанулар, кешеләр, яшьләр күп итеп. Менә миңа һәр 67 чагына барам. Менә минем бу һәр 3нче оныгым, аның белән менә таулар шуарга миңа приятно. Инде без тегеннән набережный Кремльдән килдек, моннан җыю килдек шушында хәтта. Именно шушы Шереккүлне карарга килдек. Менә шушындый тере тавышка башкарылган музыкаль композициялар халыкны инде әллә кайдан ерактан җәлеп итеп бергә Шереккүл паркына алып килә. Гомумән алганда, бүген монда Казанда
Шунда Казан үзәгендә инде яңа ел мизгелләрен һәр адымда тоярга була. Без инде хәзер биредә булган халык белән аралашып киттек. Әйдәгез әле алар ничегрәк яңа ел кәефен тоя микән һәм инде яңа ел аларның ишекләрен шакырга әзерме? Шунысын да әйтеп узарга кирәк, Фәнис, менә бүгенге мизгелләрдә хәзерге вакытта урамда салмак кына кар явып тора, бераз гына салкынча, шуңа күрә инде кемнәрнең рәхәтләнеп үзләренең кәефләрен күтәрәсе килә икән, рәхим итегез Бауман урамына, рәхим итегез Черек күл паркына. Монда чын мәгънәсендә бәйрәм атмосферасы һәм инде яңа ел килгәнен монда чынлап тагын тоярга була. Фәнис? Рәхмәт, Нияз. Турдан-туры эфирда Черек күл паркында урнашкан чыршы бәйрәменнән турдан-туры эфирда минем коллегам Нияз Рахман иде. Казанларны яраткан ял итү урынын Химиклар мәдәният сарае янындагы паркны чыршы бизәде. Яңа ел патшабикәсен күрергә башкала халкы һәм Казан кунаклары балалары белән килде. Наратлык паркы территориясе 69 елдан бирле Казан Арксинтез җәмгыяте карамагында. Алар чыршы ачылышына нинди бәйрәм әзерләгән тулырак Айгөл Бәдретдинова. Яңа ел концерты бер кемне дә битараф калдырмады. Дәртле биюләргә ылысы да, кешесе дә кушыла. Шунда ук мастер-класслар, кышкы конкурслар, понида йөрү, фотога төшү урыны. Мондый матурлыктан балаларның өне китә. Ә менә бәйрәмнең төп бизәге яңа ел чыршысы. Отличная елка. Видно ее издалека. Еще при подходе к парку. Безгә монда бик ошый, без монда якында гына яшибез, балалар менә монда тимер аякта шуалар. Бу парк да бик күңелле. Казан Оргсинтез җәмгыяте 69 елдан бирле балаларга шундый бәйрәм оештыра. 2 ел элек мондагы паркны да төзекләндерәләр. Бәйрәм ясыйбыз. Бу чыршыны куябыз. Ел сайын 40 ел буе. Шәһәр туручыларга да, кунакларга да бик матур булсын дип. Үзем кичнә булганда монда җиридем, хәзер минем балалар да монда җиде. Оныклар үсәләр, оныклар да монда киләләр инде. Яңа ел чыршысы башкала халкын һәм Казан кунакларын көн сайын көтә, күңел ачу һәм яңа ел бәйрәмнәрен онытылмаслык итеп үткәрү өчен. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Огромный ассортимент портьерных тканей, постоянное обновление коллекции, портьерный салон «Феерия». 6-7 января. Татнефть-арена. Ледовая сказка, Щелкунчик и Мышиный король. А теперь гель Айвит Либредер смягчает, увлажняет. А теперь крем для рук Айвит Либредер надежно защищает. Мое лицо сияет. Крем Айвит Либредер для лица витаминами питает. Приходите на новогоднюю сказку «Лука-море» 4 и 5 января во Дворец спорта. Гүзәл Уразова сезне туган көненә чакыра. 8 январь пирамида концертлар залында кызу булачак. Юбилярны котларга дуслары Фирдус Тямаев, Ришат Төхвәтуллин, Илсия Бәдретдинова, әлбәттә Илдар Хакимов һәм башкалар киләчәк. Билетлар шәһәр кассаларында 0+. Спектакль на льду Илья Вербуха, Ромео и Джульетта. 8 января. Татнефть-арена. Центр интегративной психотерапии «Эра». Профессиональная наркология. Анонимно. Круглосуточно. Улица Закиева, 4. Телефон 265 99 11. Клиника медицина. 28 лет мы спасаем жизни людей. Точнейшая диагностика. Инновационные технологии. 28 лет уникального клинического опыта. И это все принадлежит вам. Клиника академика Ройтберга. Белкада шок каткыч көннәр. Шәшке тон 57 мең, мутон 7 мең, айры тон 25 мең. Белка, Татарстан 7. Откукукала! Ухожу в телеотпуск на 3 года! За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! В клинике Медел уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. В клинике Медел уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. Любая техника вам под силу. Распродажа года в Эльдорадо. Эльдо Сейл. Огромные скидки. Консоль Xbox One S с игрой в комплекте со скидкой 5000 рублей. Эльдорадо. Людям выгодно.
ПАО «Казаньоргсинтез» поздравляет всех с Новым годом! Исәнмесез, Данилма сериалынашып келуші яңа ел белән котлый. Һәм шул уңайдан хыяллыгыздагы шкаф купега яңа елга 20% ташлама бүләк итә. Казан Восстание урам 23-нче йорт адресы буенча рәхим итегез. Телефон 2-167-166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә, Баулы, Азнакайда карлы 10 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Танышылы бугада кар явачак, температура 11 градус. Төньякта Минзәле, Гәрҗи Мензелеевскида кар булу ихтимал. 11 градуска кадәр салкын булачак. Төньяк көнбатышта Орча, Кукмара, Балтачта кар көтелә. Монда бераз суыграк 16 градус. Болгар, Бош, Үпрәледә синоптиклар кар вәгъдә итә 13 градус салкын. Үзәктә Чиста, Нурлат, Аксубада шулай карлы, температура 13 градус. Алда көннәрдә һава торышына үзгәрешләр көтелми. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Тапшыруның яңанашысы ОСМУ-12 компаниясе. Отышлы бәягә бер һәм 2 бүлмәле фатир сатып алырга ашыгыгыз. Идел елгасы буендагы үзенчәлекле җылыту системасы булган кирпеч йортлар Приволжский торак комплексында. Арызыгыз килсә шалтыратыгыз 561-08-81. Жилой комплекс «Приволжский» – это уютные квартиры с индивидуальным отоплением в экологически чистом районе Казани. Звоните 561-08-81. Татарстан Республикасы мөселманнарының дини нәзарәте кошындагы хәләл стандарты комитеты контролендә чыгарыла торган хәләл продукция җитештерүче ООО «Дуслык» итешкәртү предприятиесе сезгә эконың яңа линейкасын, шулай ук сәламәт сәүдә маркасы астындагы премиум класс эшләнмәләрен тәкъдим итә. Башкалабыз Казанда карлы 14 градустан 16 градуска кадәр салкын. Төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 85%. Җирнең магнит тыныч. Әлегә менә шулар сезне һава торышы белән Альбина Шихапова таныштырды. Ял көннәрегез күңелле үтсен, сау булыгыз.